Assalamu alaikum muhtaram cemaat. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu muhtaram kanalımның qonaqlары һәм язылучылар һәм шулай искимләр белән кызыксынучылар. Ошбу видеомда мин сезнең өчен 5нче дәресне яңадан төшерергә уйладым, чөнки миңа шәрхләрдә әйттеләр, 5нче дәресем юк дип, алар тапмадылар кешеләр. Һәм мин аны үземдә тапмадым, минем каятыр югалган ул. Шуңа бик гафу үтенәм аның өчен. Һәм 5нче дәресне яңадан яздырырга уйладым. Һәм игътибар белән тыңлагыз, һәм мине белән карап барыгыз. Ул мөхтәсәр имла мөгаллиме китабын. Укып китәбез. 5нче дәрес ул безнең менә файдадан соң сөальләр булган. Сөальләрне барчасында укып карарбыз. Ул сөальләр бирелгән мөгаллим әфәнделәр шул юлда яна берничә сөальләр яздырып, шәкертләргә хәл кылдырсыннар, киләчәктә файда бирәчәге шөбһәсездер дип язылган. Һәм шуңа күрә монда тәкъдим ителә сөальләргә җавап биргә. Менә сөальләрне укып китик. Кул, беренче сөаль. Кул дигән сүзне ничек язарсыз? Беренче сөаль шундый булды. Кул дигән сүзне ничек язарсыз? Каф берлә ләм арасына ни өчен вәв яздыңыз? Каф берлә ләм арасына ни өчен вәв яздыңыз? Икенче сорау булды монсы. Ул вәвгә ничек диеп әйтәләр? Әйтелә. Дөрестән дә менә күрәбез, монда ул вәвгә ничек диеп әйтелә? Менә күрдек, диеп дигән сүзне. Менә карагыз. Ул иске имләдә диеп, анда юк, хәзерге Кирилл графикасындагы шикелле, юк, икенче җиктә языла. Шуңа күрә икенче җиктә дә, өченче җиктә дә, анда барчасында да ишетелсә языла. Шуңа күрә диеп дигән сүздә дә яздык без икенче җиктә. Һәм әйтелә. Анда да яздык. Түгел инде, вәв яздык. Менә ул вәвгә ничек диеп әйтелә? Аны игътибар итегез ул сүзләргә. Чөнки дөрестән дә буталырга мөмкинсез. Менә Кирилл графикасыннан иске имләгә күчкәндә. Аны дигән сүзне ничек язарсыз? Аны дигән сүзне ничек язарсыз? Менә бу 1, 2, 3, 4. Дүртенче сорау булды инде. 5нче сорау. Нүндән соң ни өчен
Yey yazdınız. Yazdınız. Nünden soň ni üçün yey yazdınız? Mine bu 5-nji surao boldy. Ul ye ge nişik diýip ul yeyge nişik diýip äýtile. Mine bu aldagy sözni dersten de kişi korkırga mümkin. Nişik okularga mümkin. Çünki ana diýip okularga mümkin. Ata diýip okularga mümkin. Dersten de mында skanировать etkende biz mine bir noktasy tüşürip kaldırga. Şunday şiraklar bik köp eski kitaplarda. Eğer de bir noktasy, iki nokta, yaki barşyda da 3 nokta, yaki bar elif tüşürip kaldırga mümkin. Şoňa görä ihtibarly boluňuz hem kontekstini okurga kirek munda. Nişik kontekstda bola? Ana yok, aýtygiz ata munda ata yazılgan digen sözni nişik yazarsız? Mine ata ana diýip okup bola. Ama ana diýip okamagyz. Çünki munda ul skanirovать etkende bızıklık var bu tekstde. Ata digen sözni nişik yazarsız? Ata digen sözni nişik yazarsız? Yeden soň ni üçün elif yazdınız? Yeden soň ni üçün elif yazdınız? Ul elifge ni diýip äýteler? Ul elifge ni diýip äýteler? Mine bu mında hanyň bir türi görsetilgen, mine görasizmi? Bu sırawda, kilesi sırawda bir türi yok, gafy ýetigiz. Munda dersten de ders okurga kirek. Munda me diýip yazılgan. Me ol mim hem he diýip yazılgan. Me digen sözni nişik yazarsız? Me digen sözni nişik yazarsız? Mimden soň ni üçün bir mine bu he söz ortyndagy he kuýdyňyz. Ul hege nişik diýip äýteler? Mine jop ul hege nişik diýip äýteler? Dersten de kızık.
ул һәгә ничек диеп әйтәләр? Менә бу һәнең яне ул дөрестән дә монда ул һәнең менә яне дип дөрестән дә яне монда бу сүз яне икән. Мин аны дөрестән дә аны укыйсы кыенрак, чөнки монда әлифет әсе язылмаган, яна бер исме бармы? Ничек? Соңгы сорау. Менә шуның белән минем сөальләр дәрес тамам. Бу сөальләр минемчә алар бик авыр түгел. Аларга җавап бирерсез. Әгәр дә бирмәсәгез, миңа язып, шәрехләрдә язып җибәрегез, һәм бергә җавап бирербез. Һәм мин ул кайтачакмын ул сөальләргә. Дөрестән дә ул бу бик кызык. Ярар, шуның белән минем видеом тамам. Киләсе очрашка кадәр ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Миңа дәгый булыгыз. Баракаллаху фих.